Кар аклыгыннан күзләр камаша. Нәкъ авылдагыча. Күптән түгел элеватор тавында Кызыл тау исемле мәдәният клубы ачылган иде. Алтын балык кызлары узып барышлый аны күреп чыгарга булдылар. Исәнмесез, узып барышлы күреп алдык әле. Шундый мотор клуб ачылган икән. Авылны искә төшереп кирип чыгарга булдык. Менә кызлар кирүгечә шундый якты, матур заллар, һәм дә инде менә монда шәхси күргәзмә. Бу безнең һәр шимбә көнне килеп эшли торган остазыбыз. Ул бисердан бәйли, мулинә белән эшли. Һәм дә инде монда үтеп китсә, аның балалары күргәнеңчә безнең күп түгәрәкләр эшләп килә. Безнең остазыбыз Любовь Алексеевнаның укучылары менә шундый матур хайваннарны, җәнлекләрне, чәчәкләрне төшерәләр. Менә күргәнеңчә ул үзе дә килеп җитте. Аның белән дә танышып китсек була. Ул безнең Любовь Алексеевна. Шушы иҗат белән кичкенәдән үк кызыксына, һәм без аны шундый талант иясе икән белгәч, үзебезгә эшкә чакырдык һәм ул рәхәтләнеп хәзер балалар белән шундый матур иҗат җимешләре безгә күрсәтә. Кызлар, сез китап укырга яратасызмы? Бездә дә элеватор тавында бик күп кешеләр китап укырга ярата. Шуның өчен без үзебезнең мәдәният йортыбызда шундый күчмә библиотека, күчмә китапханә әзерләдек. Өстәмә әдәбиятны бездә бик нык яраталар. Кызлар, менә мин сезгә бик кызык китап күрсәтәсем килә. Бу Габдулла Тукай турында. Кызлар, менә нинди китап укыйсыгыз килә? Безнең библиотекарыбыз шул китапны һәр шишәмбе көнне сезгә алып килеп бирә ала. Һәм сез рәхәтләнеп укыйсыз. Кызлар, мин сезнең белән хәзер үзебезнең директорыбыз Венера Ильсяровна белән таныштырасым килә. Менә ул яңа үзлегенә кайтып килә киңәшмәдән. Хәзер мин сезне аның кулына бирәм. Ул сезне безнең түгәрәкләр белән таныштырыр. Добро пожаловать в наш актовый зал. Здесь у нас проходят все культурно-досуговые мероприятия. Залыбызга рәхим итегез. Безнең монда төрле чаралар үтә. Күптән түгел генә ачылуга карамастан концертлар да уздырырга өлгердек инде. Шулай ук клубыбызда 6 түгәрәк эшен башлап җибәрде. Ә инде өлкән ветераннар өчен Тау гөлләре җыр ансамбле бар. Элеватор тауында күбрәк өлкән буын яши. Димәк, аларның буш вакытлары файдалы үтә дигән сүз. Гел ялан сайын оныкларын гына карап ятмаслар инде, шулай бит. Үзләрендә килерләр чак кына, ихтибар үзләренә дә күбрәк булыр. Ә менә ничек уйлыйсыз, гастрольгә, бер күрше-тирә район авылларга гастрольгә чыгарга уйламыйсызмы? Очень интересный вопрос для нас. Несмотря на то, что мы только начали, мы работаем. Бик кызыклы сорау, ләкин иң элек без үзебездә ныклап аякка басырга тиеш. Аннан соң инде карарбыз. Келегез кызлар, көтәбез. Рәхмәт. Сау булыгыз. Гүлия, кибеткә кирип чыгасы бар иде. Синең вакытың бар микән? Илсия, бүген эшмәкәрләр белән IT паркта күршәбез дигән соңга кала алмыйм. Кибеткә үзең генә бар инде бүген яңа. Гафу ит. Сәлам кызлар, шуман кызлары. О, сәлам, әйбәт кенә. Бер атналык азык җыйдыгыз мәллә кая җыйдыгыз? Әйе шул, бер атналык җыйдык. Менә мондый сумкаларга күпме генә җыйсаң да, барыбер бер атналык та, 2 атналык та сыя. Син нинди бәләкәй генә пакет тоттың әле ул? Нишләп син минем шундый матур ире чәчәкле пакетымны браковать итәсең? Соң син белмисеңме, Европада 30лап ил инде мондый пакетлар белән кулланмыйлар. Алар бит җилдә дә эшермиләр. Безнең сумкалар уңайлы, җайлы, кулны кырмыйлар. Әле үзеңә тигәргә дә мөмкин. Рәсем дә төшерергә ярый. Соң кызлар, шушы сумкалар турында түгел микән инде гүзәл мине күптәннән бик матур сумкаларга рәсемнәр төшерәм. Экологик яктан да бик файдалы, уңайлы сумкалар дип мине мастер-класска чакырды бүген. Менә хәзер шуңа барышым. Сез дә бармысыз? Дилүзә безне матур иттереп рәсемнәр ясый белә. Әллә сез дә барасызмы соң кызлар, әйдәгез бергәләп? Синең машинаны куясың. Минем машина бозлаукта йөрмим бит мин кызлар, куркам. Мин йөрим. Әйе, безнең машина менә бит. Әйдә бергәләп, әйдәгез. Әйдә киттек. Кызлар,
Әйдәт булды, эшне башлыйбыз. Гүзәл, әйдәле шушы сумкага име истәлеккә алтын баллык рәсемен төшерик әле. Это называется косумкой, потому что она дольше служит нам. И сделана из ткани. Бу икосумка дип атала икән. Ул тукымадан тегелгән. Күбебез синтетик пакетларны күп куллана. Ә алар җирдә 200-500 ел таркалмыйча чүп булып ята, ширемми. Экология безгә дә зур зыян килә. Шуңа күрә дә Гүзәл барыбызга да шушындый сумкаларны тәкъдим итте. Бәясе дә кесәгә сукмый, озакка да чыдамлы, куллану да күпкә уңайлы ди ул. Менә балык. Кызлар, кайсыгыз рәсемгә оста? Дилүзә инде. Тукыма алып тегәсең дә, һәм аны төрле рәсемнәр белән бизисең. Менә без бүген иң элек рәсем төшереп буйыбыз да, кипкәч сул ягыннан үтүкләп куябыз. Кибеткә йөрергә менә дигән сумка була. Кызлар, миңа бу эко-сумкалар бигрәк ошады әле. Беләсезме, кайтам да рәхәтләнеп бүтән эко-сумкаларыма балаларым белән рәсем ясап куям. Салават күпердесе күренәме күземә, кояшның якты нурлары күчкәннән йөзеңә. Дөньяның якты нурларын үзенә җыйган бугай, күзләрендә зәңгәр диңгез телендә сайрый тургай. Тау берсе син икән, таң кошыгым син икән, йомры йомшак йомгаткаем йөрәк җылы син икән. Сайрар сандугашым син, гөрләр күгәрченем син, очкан җилем алсу гөлем якты киләчәгем син. Мастер-классның нәтиҗәсе алтын балык. Илсия, сиңа бүләк итәбез. Шундый шәп, матур. Бу хыялларны тормышка ашыра инде. Эх, кызлар, сумкагыз бигрәк шәп чыкты. Мен әйтәм, шушы эко-сумкаларга бары тик менә нинди әлем экологически чистый продуктлар гына алып кайтып, өйдә тәмле ризыклар гына пешерергә ясын. Әле минем ирем бары тик файдалы ризыклар гына ашый бит. Әйдәгез безгә кунакка килегез әле. Шулпан кайтып җитмәдеме ни әле? Хәзер кайтып җитә Илсия. Менә хәзер киемнәрне алыйк та, хәзер кайтып җитәм диде, әйеме? Мен аңа сюрприз әзерләп ята идем. Бәлкем син дә булышсаң, тәмлерәк тә килеп чыгыр. Әйдә кухняга узыйк әле. Кухняда менә сюрприз. Әйе, кухняда сюрприз. Әйтәләр бит, ир атның йөрәгенә юл ашказан аша дип. Хатын кызның да нәкъ шул инде ул. Тәмле пешергән ир атны кайсы хатыңыз яратмый икән, әйеме? Әйе. Менә шушында инде минем сюрпризым. Син альбомнар карый тора, әйеме? Минем альбомнар бар. Ә мин әкрен салат әзерләй башлыйм, ярыймы? Ярый. Үз өеңдә күп иркенләп утыр. Рәхмәт. Шулпанны көтәбез. Әйе. Илфат. Әйе. Илфат, син бит әле күптән түгел генә Кияү абый дигән комедияда иң яхшы ир-ат роле дигән исемгә лаек булдың, әйеме? Әйе. Сиңа үзеңә бу комедия ничек, менә миңа тасвирлап бир әле, үзеңнең күңелеңә ничек булды? Күңелемәме? Теге, ул мин тормышта мен түгел инде бөтенләй. Ул Кияү абыйда мин 50 яшьлек композиторны уйныйм. Ләкин миңа калса, булай ярыйсы гына килеп чыкты шикелле. Әйе. Халык шаткач, димәк, иң яхшы ир-атлар ролендә номинациягә лаек булгач, димәк, әйбәт килеп чыккандыр дип уйлыйм. Я, миңа Кияү билмәне, Кияү мунчасы кадерлерәк. Шуларда кайда бактып сиңа ничек килсен? Асылра каша. Миңа яшьлек мәхәббәт җитми, кеше аңлашу җитмәй. Шөмшеклек алларынды. Син мине гомер буе аңлама. Акча, бизнес, әлем табак дисептен, туйдым, барып, әйбәтләр башлады. Син акчасыз яшәп булды бит инде. Син менә хәзер минем бизнес тәртипте. Акчам күп. Әле мин сиңа яңа скрипка белән итмәкче булам. Нигә кыйбатлысы? Илфат, театрда инде син бик күп еллардан бирле эшлисең, әйеме? Әйе. Менә май аенда сиңа Татарстан Республикасының атказанган артисты дигән исем бирделәр. Мин сине әле җиңүң белән, исем алуың белән чын күңелдән котлыйсым килә. Бу әллә менә шу тартма, шуңа бирелгән тартмамы бу? Әйе, бу менә шу Татарстан атказанган артисты дигән исемгә өстәп бирелә торган таныклык һәм медаль. Һәр көннең дә шулай эшенә нәтиҗә бирелсен иде үз вакытында.
Ул бит инде исем алу дигәч тә, менә исем алу теге һәркем бәлкем кешенең үзенә дә кирәк түгелдер, әйеме? Кирәк инде ул. Менә әти-әни исең вакытта, теге авылда синең туганнарың бар вакытта, менә шул кешеләр сине көткән вакытта шул исем кайту, ул үзе бер зур бәхеттер дип уйлыйм. Ничә спектакльдә уйнадың? Мин 1996 елда килгән идем театрга, идем. Менә шуннан бирле 30дан артык роль, 30дан артык образ башкарылган бугай инде. Шуларның иң яратып уйнаганы? Иң яратып уйнаганнары, аларның бөтенесе дә яратып уйналган инде. Ләкин менә күңелгә бик якыннары бар, бәлкем шул теге үзенең ичке халәтеңә туры килгәннәре бардыр. Менә соңгы менә без Равил Сабырның менә Абак алмасы ачы була. Монда яшь Нур Ислам образы миңа бик нык күңелемә якын. Ошый хәзер дә без аны уйныйбыз, Аллага шөкер. Җибәр мин качасың. Качмыйм мин. Алайса нигә йөгерәсең? Иге ашыгам. Анда кайтып тишисең төнлә белән Гөлия. Әйтмисең? Әйт Гөлия. Иге йөгереп кайтам да, тиз-тиз генә киемнәремне салып ыргытып, юрган астына кирип качам. Аннары мендәремне кочаклыйм да, бәхетемнән үләм. Нәрсә? Ниһаять, миңа игътибар иттеңез, Шәһәр. Ха, кызый. Эләктеңме? Әйтәм ана улагыйда миннән күзеңне алмый утырдың. Кем? Минне? Үзең син. Яйны Гөлия. Уялма инде, уялма. Насыйбулла. Кем тия? Кичә әткәй белән әнкәйнең сөйләшкәннәрен ишетеп тордым. Әткәй әйтә, Ни ди? Яйдин ни диде әткәй? Тохога кияүгә бирәм мин аны ди. Ә минем Тохога барасым килми. Хаула. Миңа барасың киләмсең? Миңа барасың киләме ди? Әллә телең йоттың инде, кара кызы бүтән сорамыйм матыры. Килә. Алайса, мин армиядан кайту белән өйләнешербез, яме Гөлия? Безнең Фәнәүл Галиевның Ак тышкан дигән спектакль бар, хәтерләсәгез, теге телевидениедән да бик озак барды ул Шишиетов плюс Мияубәк дигән передача белән. Менә шул, менә анда Мияубәк ролен әле менә хәзер минем малай карый, мен теге ул вакыттагы элеккеге шундый кассеталар сакланган. Әти псидия дия, һаман шуны малай карый әле менә. Әле менә Шулпаным дип җан атып йөрисең, тәмле ризыклар әзерләп. Аның белән танышуыгыз ничек булды? Шулпан белән очрашу һаман шул театрда инде без килгәндә Шулпаннар монда эшлиләр иде инде театрда. Шулпан бик тәмле пешерә ул. Әле бит ул сине мактады, бик тәмле пешерә дип. Шул әкренләп аннан күчәдер инде. Бәлкем әнидән дә күчкәндер, мин үзем дә бик теге пешерергә яратам булай үзем. Рабит Батулланың шул Каракаш ролендәге бер сүзләре бар, Каракашның шундый сүзләре бар. Иратлар җүләр бит алар. Мин өйләндем, мин таптым, мин узаттым дип шатланып яшиләр. Барысы да хатын кыздан тора балакаем. Дөрес башта ир-егетләр сүз ката, ләкин сүз катарлык форсатны хатын кыз бирә. Дөрес башта ир-егетләр өйләнү турында сүз кузгата, ләкин хатын кыз астыртын гына, хәйләкәр генә егетне үзенә өйләндерер дәрәҗәгә китереп җиткезә. Шуннан нишләсен егет? Битте китте, койрык бызга катты. Вот шул. Менә. Афәрин. Үзем театрда сыман хис итеп утырдым. Шу кадәр остасы бисен. Чынлап та шулай бит. Чынлап та шулай. Сире шунда. Малайыгызга ничә яшь? Аязга Аллага шөкер менә 3 яшь ярым булды. Ул безнең яслидә йөри. Артист булам димәймисең? Артист булам ди. Инде мин хәзер менә теге кишләрне кайбер катта сөйләшәм. Мәйдан булам, врач булырсың инде. Мәйтәм бу җир авырта, теге җир авырта, теш сызлый башлады. Врач булам, артист булам ди инде. Чаллы Татар дәүләт драма театры инде белән спектакльләр белән сез Оренбургка кадәр бардыгыз, әйеме? Син бит әле концертларда да катнашасың. Концертлар белән кайсы илләргә, кайсы шәһәрләргә барып чыктыгыз? Мин Резида Шарафиева һәм Равил Галиев группасында инде бер 10 еллап эшлим. Алар белән Нижневартовский, Когалым якларына барып җиткән бар. Инде менә Эльфия Павзал белән бер 4 ел элек Аллага шөкер аның белән эшләргә туры килде. Надымга хәтле барып җиттек. Менә бу иң файдалы витаминлы брокколи дип атала. Бу Шулпан бәхетле дә инде, Илфат. Менә минем дә ирем шулай тәмле саватлар белән сөйләсә, мин тагын да ныграк яратыр идем сыман. Әйт әле, әйе. Әйт әле менә хатын кызда үзең син нинди сыйфатларны яратасың?
Хатын кызда не сифаты менә шул тагын да шул теге ашау темасына кайтып калмасын инде. Ул теге өеңдә әгәр дә син кайтып кергәндә кухняда тәмле исләр чыккан булса, яме, өң җыештырган булса, балаңның тамагы тук булса, өсте бөтен булса, сине елмаеп каршы алсалар, өеңдә әти кайттыңмы дип, тагын аннан да бәхет, нинди бәхет бар инде. Хәзер бит Аллага шөкер, бүтән кешенең тормышы мулдан инде бар нәрсә бар җитә. Булганнан шөкер итеп Аллага шөкер яшибез. Әле яраткан эшебез бар. Эштә аңлыйлар, яраталар, менә кирәк вакытында исемнәрен бирәләр. Әзрәк кенә туз сибәбез дә. Әзрәк кенә һичшиксез әйтү май салабыз. Һәм әз генә уксус булгатабыз. Шуның белән шул Шулпанымның яраткан салаты шушы менә тавык ите, помидор, фасоль, укроп, менә брокколи дә әзер. Хәзер шуны салатка салып булгатып бетерәбез дә. Һәм безнең салат әзер дигән сүз. Вот молодец. Минем кунак кызымны шәй эшләп тордыңмы? Шәй түгел, Шулпан, менә безнең бер әйбер дә салат әзер, ашарга әзер. Рәхмәт. Без инде барыбер дә әзерләп өлгердек. Кызлар, сез мине гафу итәрсез, минем эшкә соңга калам, әйме? Сез матур итеп ашагыз, тәмле итеп ашагыз, рәхәтләнеп ял итегез. Хатын кызны икесен генә калдырсаң, сезнең уртак сүзләрегез күбрәк булыр дип уйлыйм. Ярым, сез мине гафу итәрсез, рәхәтләнеп утырыгыз. Кап карыйбызмы икәр? Әйдә. Әйдәле. Тырыштык бит инде тәмледер Шулпан. Әйдәле кап карыйга. Я шундый инде ул безнең әтиебез. Тәмле. Әйе. Синең өчен бәхетле гаилә нинди ул? Минем өчен бәхетле гаилә ул инде тулы гаилә. Ул инде үзеңнең иптәшең булуы белән дә, балалар булуы шушы гаиләдә бик мөһим әйбер. Әти, әниләрең исән сау булып, якындагы туганнарың, дусларың синең белән уртак мөнәсәбәтләр бик якын булып, дус булып яшәүләре. Ул инде яраткан эшең булу. Хатын кыз бит инде ул бик күп әйбер турында хыяллана, сер түгел, әйме? Синең хыялың нинди? Кыш бабай нәрсә алып килер микән сиңа? Мин инде барча кешеләргә, туганнарыма, әлбәттә инде балаларыма исәнлек, саулык теләр идем. Һәм тыныч тормыш.